Келген ғазиз қардашларым, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Mübarek болсын жұмға күндеріміз. Аллах субхана ва тағала екі жұмға арасында вафат болған қардашларымыздың. Мына көріп тұрабыз, бұл арада көп кіші ауырта, көп кіші өлім алдында ята, көп кіші өлді, бір соғыш вақытында шекілді. Түрлі сөзлер, түрлі фитнелер, түрлі ялғанлар да бар шушы ауру турында. Өлік өлімге бик қаты қорқып, шушы неше елларға бір мәйіт болса, фәлән кіші өлді деп айтайдық, бүгін ерте білен тұрабыз, фәлән кіші өлген хабарын ештабыз, кеш біле ятабыз, фәлән туғаныбыз ауырта, тінне біле өлген. Ғажап бір соғыш вақытында шекілді. Шуның үшін екі жұмға арасында вафат болған қардашларымыздың Аллах Тәала рухларын шат қылса иде. Аурушыларға Аллах Тәала хайырлы шифалар насып ейлесе иде. Иленген бәнделерге Аллах Тәала хайырлы бәнделер насып етіп, хайырлы шушы бәнделері білән ұзақ ғұмырлар яшәргә, дүнияға келген сабый балалар саулық, сәләмәтлік білән тауфиқ, хидайет білән дүнияға келген балалар болса иде деп, жұмға арасында дұға қылабыз. Шушы дұғалар бигерәк тә шушы 5 вақыт намаз арасында, жұмға белән жұмға арасында қылған дұғаларыбыз иншаллах Аллах қаршында қабул була, һәм Аллах Тәала гүнәһләребезнең ярлык итәрәм була. Әле күптән түгел кемдер бер СМС җибәргән иде WhatsApp'тан: самое лучшее, что мы можем сделать для друга, которого с нами рядом нету, или за спиной друга, это молиться за него дигән шикелле. Қызғанышқа қаршы яныбызда кіші болмаса, біз аның турында ғайбәт сөйлейбіз, аның нашарлығын сөйлейбіз. Ол қаршымызға келіп шықса, елмаябыз да, аны білән матур етіп сөйләшәбез. Мына бұл икиезділік, ғайбәт, сөз жертөлер бітмей бір қашанда. Ләкин әгәр дә бір хәл болса, ауырлық болса, молитесь за него, молитесь за нашего брата, молитесь за нашу сестру деп бір-бірімізден сұрайбыз. Біз исән вақытта да, сәләмәт вақытта да, ауру вақытта да бір-біріміз үшін дұға қылға тиешлі боламыз. Мұхтарам жамағат мына шушы мәчетні болдырған. Шушы мәчетні болуға сәбәп болған, бұнда ғана түгел башқа жерлерде де 4-5 мәчетні болдырға сәбәп болушы, һәм шушы мәчетні алып барушы Рафаил Рашид оғлы Хажи Афлетонов бүгін ауыр халда ята реанимацияда. Халі бик яқшы түгел, шуның үшін бізге дұға керек, көбірек сізден, мына аның мәчетіне жүрушілерден дұға керек. Аллах Тәала шушы кіші бізге хайырлы шифалар насып ейлесе иде. Сау сәләмәт хәлендә тағы да шушы біздің белән бірге сафларға басып, біздің белән бірге азаннар әйтеп, ғибадат қылып, мына шушы өзі эшләгән эшләренең җимешләрен күрергә Аллах Тәала насып ейлесе иде. Дұға қылық, мұхтарам ғазиз қаддашларым. Аллах субхана ва тағала қаршында дұғадан да кішілерек нәрсе юқ. Өткен сәфәр мен дұға турында сөйледім. Дұға мұххыл ғибада, дұға ғибадаттың жілігі, стержень, поклонение – это мольба, это молитва. Шушы намаз оқығаннан соң, ураза тұтқаннан соң, закат бергеннен соң, хаждан қайтқаннан соң, Аллах Тағаладан аяқ тірәп сұраға хақыбыз бар. Имеем право просить у Всевышнего, но после чего? После поклонения, после закята, после садаха, после Рамазана, после хаджа и Раббам. Син әйткән идең фарызны үтәдем, син кушкан идең үтәдем, и Раббам инде син үтәдең, син дә үзеңнең миңа булган вәгъдәңне үтә, кабул ит дип Аллаһ Тәаладан без сорарга тиеш. Иң беренче сораган вакытта фәлән сабир түгел, Рабби гфирли, и Раббам гафу ит. Гүнәһләребез күп. Үземнең валидәйя әтияниләремнең гүнәһләрен гафу ит дип Аллаһ Тәаладан түбәнчелек белән сорарга тиешле булабыз. Аллаһ субхана ва тәала иншаллах шушы түбәнчелек белән кылган дуаларны кабул итә иншаллах. Али Гимран сурасының 14-нче аятында Аллаһ субхана ва тәала әйтә: بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطر المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلكم متاع الدنيا ذلكم حياة متاع الدنيا والله عنده حسن المآب. الله تعالى بزغا دنيانı bik matur itip күрсәтә. Бик матур итеп, карагыз нинди матур мәчет.
Аны ухаттык матурламасаң да була иде, ләкин ал адам баласының канында менә шушы матурлыкны эшләү һәм матурлыкны сию. Это в природе любить красоту, иметь красоту. Хороший дом, хорошую машину, хорошую жену, хорошую лошадь, коня, скакуна. Вот мужчина и женщина, особенно мужчина, этим всегда хвалится. Аллах Субхану ва Тааля это приукрашено для людей. Аллах Тааля приукрасил безгә нәрсәне? Хатын кызларны. Матур хатын аласыбыз килә, яшь хатын аласыбыз килә, гайрәтле хатын аласыбыз килә, бала тудыручы хатынны аласыбыз килә. Машина алган вакытта да акчабыз булса, иң беренче карыйбыз маркаларны. Анда Mercedes, BMW, анда Volvo, Volkswagen, анда һәм башкалар яхшысын. Аннан бер дә булмаса, карыйбыз анда шестеркаларны, девяткаларны карыйбыз. Ләкин нинди генә кеше акчасы бармы, аның акчасы юкмы? Аллаһ Тааля аның күңеленә салган, приукрашено, что для людей любовь к удовольствиям, женщинам, сыновьям, внукам, золоту, к серебру, к скотине и к нивам. То есть землю хотим иметь. Бүгінгі көндә кайбер бизнесменнар инде шөгыльләнмиләр анда башка әйберләр белән. Они эшлиләр, птицефабрикалар төзиләр, ничә гектар җирләр алалар, бодай утырталар, рапс утырталар. Беләләр, что менә бу это в природе у нас любовь к земле, любовь к нивам. Аллах Субхану ва Тааля моны безгә харам итмәде. Всевышний не запретил, но сказал, что приукрашено для людей вот эти вещи. Это естественно. Надо быть богатым, надо быть сильным, надо быть ловким, надо быть грамотным, надо быть. Вот все качества, которые есть, вот мы сказали, это должно быть у мусульманина. Но Аллах Субхану ва Тааля ахырында әйтә: «Залика матаъуд дунья». Бу дөньядагы булган байлыклар гына. Дөньядагы булган байлыклар гына. 60 ел уртача, 63-65 лет средняя продолжительность. Где-то 80, может, но где-то 50. Вот в среднем это 63 года, 65 лет. Пейгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям 63 елда вафат булды. Хиджри белән алган вакытта каждые 33 года, 1 год убавляем. Значит, ничәдә? 61 елда Пейгамбарыбыз вафат булды. Менә миңа хәзер 63 яшь. Мин Пейгамбарыбызның яшен үтеп киттем. И шуның өчен адам баласының, бигрәк тә ирләрнең такой критичный момент это 65 и 80. Менә шушы арада. Барбер китәбез. Бер кемдә 100 ел яшәми, яшәсә дә бик аз кеше 100 ел яши. Ләкин Аллах каршында бу 100 ел одно мгновение. Это одно мгновение. Аллах Тааля әйтә: «Залика матаъуд дунья, валлаху индаху хуснул мааб». Иң яхшы урын бу Аллах хузурына кайту. Ләкин ничек кайтабыз? Ул байлыкларыбызны, вот эти богатства, как мы будем расходовать? Вот это все испытание, это богатство, это испытание. Мы иногда завидуем вот этому миллионеру, миллиардеру, у которого очень много денег, у которого машины, у которого виллы, дачи. Мы ему завидуем. Не надо завидовать. Ул мискен. Если ул гыйбадат кылмый икән, намаз укымый икән, Аллаһ Тааля биргәнне аңламый икән, үлдең дә биттең дип җирли икән, он самый бедный человек. Ему не надо завидовать. Потому что он не прошел испытание богатством. А Всевышний испытывает нас чем? Вся жизнь от начала до конца является испытанием. Кого-то испытывает Всевышний красотой. Бик матур кешеләр бар. Бик матур хатыннар бар. Бик матур тавышлы, очень красиво поет, очень красиво танцует. Это тоже испытание. Мы видим по жизни очень много людей, которые в юношестве, в детстве очень красиво пели, красиво танцевали, и через 30 лет, 40 лет спрашиваем, тот спился, этот стал наркоманом, та от мужа к мужу ходила, потом умерла, потом спилась и так далее. Не выдержали испытания. Бик күп кешеләр, артистлар, андагы башкалар, Аллах сакласын, или гомосексуалист булдылар, или лесбиянка булдылар, рәхәт күрмәделәр, тавышлары бетте, прокурили, пропили, бетте. Но ул тавышны,
ул матурлыкны, Аллах берген матурлыкны, вот эту голос, вот эту красоту можно было использовать, но испытания не прошли. Кого-то Всевышний испытывает богатством, кого-то бедностью. Испытание бедностью легче, нежели испытание богатством. И у меня был такой момент, один знакомый, у которого очень много было денег, потом попал в кризис, потом его арестовали, потом на какое-то время посадили, потом выпустили. Все равно он возвращал свои деньги, потом опять восстанавливался. И однажды подходит к бедняку, который просит денег, и спрашивает: слушай, у тебя какие-нибудь долги есть? Тот говорит: у меня никаких долгов нету. Слушай, ты 10 раз богаче, чем я. У меня очень много долгов. Шуның өчен, мөхтәрәм газиз кардәшләр, Аллаһ субхана ва тааля байлык бирә икән, ул бик зур сынау. Шушы байлыгың булып та, шушы байлыгыңнан, миллион, миллиард акчаларыңнан закатың бирелмәсә, садакалары бирелмәсә, туганнарың, якындагы булган туганнарың, апаларың, сеңелләрең синнән ярдәм көтмәсә, бирмәсә, ярдәм бирмәсә, якын тирәк күршеләрең хәерче булып ач яши торган булсалар, бернинди файда юк синең бай булуыңнан. Кого-то силы, мужчины любят силу, женщина любит сильного мужчину, а я кого-то силы испытывает. Кто-то штангу поднимает, кто-то очень ловкий такой, изворотливый. Вот возьмем даже того Хабиба Нурмагомедова, который 29 боев выиграл и в конце концов сказал: все, хватит. Если бы он не был бы мусульманином, не исполнял бы 5 намазов, он так бы не сказал бы, он дальше бы пошел. Он сказал: все, хватит. Потому что мама так сказала, потому что без отца ему трудно будет вот это дальше все это. Он дальше, может, даже пошел бы, но его иман, и вот его вот этот палец, который он поднимает каждый раз, правый палец, он говорит: не я, это Аллах сделал. Он прошел вот это испытание, хорошо прошел испытание, но многие это испытание не проходят. Кому-то Аллах дает ум, знания, профессора, академики. Они химию, физику, там нейтрон и прочие науки, которые сегодня даже трудно выговорить, они знают, как 5 пальцев знают. Но Аллах не дал им того, что вот этот ум, вот это знание, вот эта наука, все от Аллаха. Самое главное и самое первое знание должно быть что? Самое главное и самое первое знание должно магрифатуллахи, познание Всевышнего. Если ты не познал Всевышнего, и ты говоришь, что я сам все знаю, и я, если бы не учился в институте, в техникуме, там в училище или там в академии, я бы этого не добился, я сам своими знаниями этого добился. Если так сказал, то ты самый последний человек, самый мутакаббир, и перед Аллахом ты будешь осрамлен. Самое главное, самое первое знание – это познание Всевышнего. Самое последнее знание – тафвизуль амри илейхи, это после того, как ты построил, после того, как ты все довел до кондиции, до совершенства, сказать: инда Аллаха тапшырдым, эшләуен эшләдем, язуын яздым, ләкин әле миннән генә түгел, и Раббым моның ахырын хәерле кылсаң иде дип, Аллаһ Тәгаләгә эшне тапшырсаң, менә син галим да буласың, һәм дә Аллаһ каршында синең шушы гыйлемең файда китерә торган була. Шуның өчен Аллаһ субхана ва тааля безне сыный көч белән, матурлык белән, байлык белән, хәерчелек белән, акыл белән, кемгә тавыш биреп, кемгә Аллаһ Тәгалә яхшы машина бирә, яхшы йорт бирә, яхшы вилла, яхшы дача бирә. Әгәр дә шушы синең виллаңа, дачаңа, әгәр дә бернинди туганнарың килмәсә, бер фәкыйрне килеп шунда ашатмасаң, шушы үзеңнең виллаңда, дачаңда кычкырып азан әйтеп, әгәр дә шунда намаз укылмаса, ул кыямәт көндә сиңа җәһәннәм генә була, ут кына була. Шуның өчен байлыктан Аллаһ Тәгалә тыймый, не запрещает Всевышний быть богатым, потому что Аллаһ каршында гайрәтле, көчле мусульман хәерлерәк, мискин, зәгыйф, ярлы мусульманга караганда. Ләкин шул ук вакытта خيركم من لم يترك آخرته لدنياه ولا دنيا لآخرته ولم يكن كلا على الناس. Сезнең иң хәерле бәндәләрегез шул,
самый лучший из вас те, дөньясы өчен ахиратын ташламаган, ахираты өчен дөньясын куймаган, һәм кеше өстенә йөк булмаган. Кеше өстенә йөк булмаганны аңлыйсыздыр, чтобы не было, чтобы ни у кого ты не спрашивал, а сам все делал. Даже bir хадиста бар, ат өстендә утырганда да, әгәр дә камчың төшсә, эй Габдулла, алып бир әле камчымны дип әйтмә. Булай да син атта биек, а Габдулла аста. Итәгә Габдулланы аны кимсетеп, минем камчымны алып бир әле дисәң, тәкәбберлек керә. Үзең төштә ал хәлең булса шушы нingне. Шуның өчен сезнең иң хәерләрегез, лучший из вас те, кто не бросил дөнья ради ахирата или ахирата ради дөнья, икесенә тигез итеп алып барган. Валам якун каллан галан нас, чтобы не был ношей для других. Менә шуның өчен мөхтәрәм азиз кардәшләрем, Аллаһ субхanahu ва тааля шуның аятның дәвамында әйтә, аны киләсе җомга дәвам итермен, кул унаббиукум би хайри мин заликум. Аллаһ Тааля безнең белән сауда итә. Аллаһ Тааля торгуется с нами. Привел, вот вы любите женщин, любите машины, любите золото, любите серебро, любите этих коней, скакунов, все любите, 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 и под концом Всевышний говорит: я вам расскажу, что самые лучшие из тех названных выше вещей, что самые лучшие? Самые лучшие, вы догадались, это мәңгелек, это ахират. Шушы мәңгелеккә, ахиратка барыр өчен кайбер кеше әйтә, юк, мин ди гомер буе менә шушы дәрвиш булып, мискин булып йөрим дә, мискин булып, дәрвиш булып йөрим дә, аннан соң ахиратта мин җәннәттә булам, хур кызлары, гүрие-мурие. Алар гына түгел, җәмәгать. Дөньяда нәрсә дип дуа кылабыз? Раббана атина фид дунья хасанатан. И Раббым, шушы дөньяда иң беренче бу дөньяны сорыйбыз. Раббана атина фид дунья хасанатан. И Раббым, дай мне блага в этой жизни. Менә бу тормышта миңа бир хәерле тормыш. Бай да булыйм, көчле дә булыйм, гайрәтле дә булыйм, балаларымда, оныкларымда, йортларымда, машиналарымда. Ләкин аның белән генә канагать түгел мин. Я не довольствуюсь только вот этим. Ва фил ахирати хасанатан. Ахиратта да миңа җәннәтләреңне насыйп итсәң иде, ва кина газабан нар. Җәһәннәм утыннан, сохрани нас от гиены ада. Җәһәннәм утыннан безне сакласаң иде дип Аллаһ Тааладан сорарга кирәк. Иң зур дуга шул. Бүтән дугаларның да патшасы шул. Башка дуганы белмәсәң дә, менә шушы дуганы белсәң, шушы җитә. Башкаларын өйрәнергә, ләкин Раббана атина фид дунья хасанатан ва фил ахирати хасанатан дигән дуганы укыйк, балаларыбызга өйрәттек тә, аны тел белән генә түгел, гамәл белән дә шушы үзебезнең эшебездә без аны практикава итик. Ва aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-ghaffara li wa lakum wa li sa'il jama'ati al-muslimin al-hadirin ajma'in innahu huwal ghafurur rahim al-jawadul karim as-sami'ud du'a. Ya Rabbi Azzalam, бүгенге көндә шушы шифаханада ятучы Рашид углы Рафаил абзыебызга Аллаһ Тааля хәерле шифалар насыйп әйләсәң иде. Аллаһ субхanahu ва тааля шушы авырулардан котылып, үзебезнең туганнарыбызны, кардәшләребезнең шушы авыртулардан, шерләрдән коткарып, киләчәктә безнең белән бергә шушы мәчет сафларында бергәләшеп катнашырга Аллаһ Тааля насыйп әйләсә иде. Бирахмәтикә. Алхамдулиллаһи нахмадуху ва настагъинуху ва ну'мину биһ ва натаваккал